Өлкәнең төбәк тарихын өйрәнүчеләр советы рәисе 80 яшьлек хезмәт ветераны Рифкат ага Әхмәдуллов сүзләренә караганда, әлге алпатлы ике шәхес өлкә районнары белән озак еллар җитәкчелек иткән бердән-бер кешеләр. Дамир ага Шәрипов 1968 елдан 91 елга кадәр КПССның Шардаклы районында башта икенче, аннары беренче секретарь булып эшли. Район еллар дәвамында өлкәнең иң алдынгы районнарыннан була. Дамир ага үзе дә шушы районда туып үскән, сугышчы баласы. Әтисе сугышка киткәндә аңа 10 яшь була. Әтием китеп фронтта үзде, 6 бала kaldık, üsttük, укыдык, бик азапланып үстек. Инде лайыклы ялга киткәндә дә 20 елдан артык вакыт узса да ул һәрчак ил, дөнья яңалыклары белән хәбәрдар иде. Яшьләр күбесе хәзер читтә эшлиләр, вактовый ни белән, метод белән. Шунарга була күп кенә гаиләләр таркалды, балалар атасыз үсәләр, хатыннар ирсез калды. Ирләр анда эшләүчеләр күбесе аракыга сугылдылар. Башка начар эшләргә бирелделәр. Бик авыр ул мәсьәлә. Дамир аганың дуслары һәм якыннары оештырган искә алу мәҗлесендә дә аның район тарихында гына түгел, өлкә кысаларында да байтак эшләре, изге гамәлләр хакында искә төшереп сөйләделәр. Яхшы кешенең эше һәм гамәлләре турында үзе бакыйлыкка күчкәч тә сагынып сөйлиләр икән. Димәк, ул бу якты дөньяда юкка яшәмәгән. Кем әйтмешли, халык аның каберенә изне суытмый әле. Төбәкнең иң югары бүләге Ульяновск өлкәсенең почетлы гражданины исеменә лаек булган икенче шәхес Хәнәфи Рамазанов исә Шынлы районы белән 26 ел җитәкчелек итте. Узган елның көзендә аның безнең арадан китү хәбәре дә күпләр өчен аяз көнне яшен суккандай булды. Бүтән районыбыз ятим калды дисәм дә ярый. Чөнки мин монда 37 ел яшим инде. Шул 37 ел яшәү дәверендә Хәнәфи Валичның яхшылыкларын санап бетерлек түгел. Бик яхшы кешене görдек. Яхшы. Мин күзләрем яшь килә шундый яхшы кеше, шундый яхшы кешеләрне без саклый алмыйбыз инде. Ул зур йөрәкле, чын мөселман, татар егете иде. Башлыча чуашлар һәм руслар яшәгән Шынлы районында аның 26 ел дәвамында 4 ел сайын район башлыгы итеп сайлануы да аның оста оештыручы, таләпчән җитәкче булуын раслый. Ул райондагы татар авыллары хакында һәрчак горурланып сөйли иде. Монда колхоз дисәк, колхоз әле бар, үзгәләрдә түзүләр, ә монда халык җыелышып, халыкны коллективный хозяйство итеп алып баралар. Менә әлхәмдүлилләh, бөтен эшләрен яхшы баралар. Теге халык матур, халык тату, халык бергә яши, халыкның теге рәисләре дә, ниләре дә, колхоз рәисе дә, менә коллективный хозяйство СХПК иде дибез, администрацияда бергә хезмәт итәләр. Вакыты ничек кенә тыгыз булмасын, ул уразасын тотып 5 вакыт намазын укып яшәде. Балаларын да кичә яшьтән үк намазга бастырды. Ул 5 вакыт намаз укыйды. Ул 14 кат хаҗга барды, әлхәмдүлилләh шөкер. Ул ураза тота иде. Ул мине намаз укырга өйрәтте. Вот это главное. Ульяновск Чабаксар юлының Зур Нагаткины бистәсе янындагы әлеге мәхәббәт мәчетне салуда да ул үзе башлап йөри, төзелешкә ярдәм итә. Шуңа күрә дә бүгеннән әлеге мәчет янында 14 тапкыр хаҗ кылган фидакар зат Хәнәфи Рамазанов истәлегенә мәрмәр такта торачак. Тантананың икенче өлеше Хәнәфи Вәли улы яшәгән йортта аның туганнары һәм күп санлы дуслары катнашында аш мәҗлесе белән дәвам итте. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, Әхмәт Мөдәрисов, Яңа Гасыр каналы.